Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Язгы ташу уяулык сорый. Так иначе сейчас происходит. Ничек кенә булмасын, хәзер кар катламы парга әйләнә. Әгәр 20 эшләре яз башланса һәм яңгырлар яуса, су басу ихтималы бар. Ләкин яз башка булырга да мөмкин, ул озакка сузыла ала. Рекордлы күләмдәге кар белән нәрсә булыр һәм кинәт җылыту су басуга китермәсме? Бүгенгә нинди фаразлар? Гаилә мирасы ул буыннан буынга күчеп килә торган байлык. Постоянно рассказываем нашим детям. Без балаларыбызга ата-бабаларыбыз турында сөйлибез. Бүгенге көндә 8 буын билгеле һәм бу хакта безнең балалар да белә. Бәдретдиновлар гаиләсе без тарихта эзлебез фестиваленең зона этабында беренче урынга лаек булдылар. Зарыгып көтелгән очрашу. Туганнары ялга кайткан хәрбине каршы алалар, аны кочакларга хәтта таныш булмаган кешеләр һәм очраклы үтеп баручылар да ашыга. Әлмәттә без тарихта эзлебез фестиваленең муниципаль этабы узды. Анда 3 гаилә катнашты. Конкурсантлар гаиләләренең яратып әзерләнә торган сый-нигъмәтләрен тәкъдим иттеләр, төрле буын вәкилләре турында сөйләделәр. Аларның һөнәрләре, мавыгулары һәм традицияләре белән таныштырып уздылар. Бәдретдиновлар гаиләсе беренче урынга лаек дип табылды. Алар үз нәселенең тарихын 18 гасырдан башлап өйрәнгәннәр һәм шул чорның китабында саклап киләләр. Мөнирә Бәдретдинова кунаклар килүгә әзерләнә. Бу йортка туганнар еш җыела. Һәркем көтеп алынган кадерле кунак булуына сөенеп, рәхәтлек кичерә әлеге нигездә. Бу йорт гаилә оясы. Без аны ирем белән 15 ел элек төзедек. Мөнирә һәм Ришат Бәдретдиновлар 40 елдан артык иңне-иңгә куеп матур гомер итәләр. Гаилә башлыгының 2 абыйсы һәм апасы бар. Наши предки были, конечно... Безнең ата-бабаларыбыз җир кешеләре иде. Алар җирдә эшләгәннәр, крестьяннар булганнар. Шулай ук безнең авылдан бик яхшы сугышчылар чыккан дигән риваят бар. Зур гаиләнең тамырлары Сарман районына барып тоташа. Үз тарихын 18 гасырдан алып саклый. Шул ук вакыттан башлап бу китап буыннан буынга тапшырыла. Это книга Мухаммадия. Бу китап Коръән түгел, гарәпчә язылган булса да, бу нәфис әдәбият. Элек ул барлык татар гаиләләрендә дә булган. Мондый истәлекле ядкарларны берничә гасыр элек яшәгән туганнары гына түгел, күптән түгел генә киткәннәре дә калдыра. Аларның берсе Бәдретдиновлар гаиләсенең әбисе. На татарском и на арабском языках. Ул безгә татар һәм гарәп телләрендә язмалар калдырган, оныклары өчен аерым, без зур гаилә булып яшәвебезне теләгән. Здоровья, долгих лет жизни, чтобы мы выросли в большую семью. Бәдретдиновлар гаиләсе ядкарларны саклаудан тыш ата-бабаларының гореф-гадәтләрен дә дәвам итүчеләр рәтендә. С большой любовью к нашей Милли мәдәниятебезгә һәм кул эшләренә зур мәхәббәт белән мин менә шундый бизәнү әйберләре ясыйм. Бу изү дип атала. Элек татар хатын-кызлары аларны күлмәкләренең күкрәк өлешендәге кисемен яшерер өчен кигәннәр. Постоянно рассказываем нашим детям. Без балаларыбызга ата-бабаларыбыз турында сөйлибез. Бүгенге көндә 8 буын билгеле һәм бу хакта безнең балалар да белә. Быел Бәдретдиновлар без тарихта эзлебез фестивалендә катнаштылар. Бәйге 2 этаптан торды. Беренчесендә алар жюрига милли гаилә ризыкларын тәкъдим иттеләр, туганнары турында сөйләделәр. Шулай ук бәйгегә әби-бабаларының йортының макетын алып килгәннәр. Икенче этап иҗади номер иде. Фестивальдә Әлмәттән 3 гаилә катнашты. Муниципаль этапта Бәдретдиновлар җиңү яулады. Алар безнең шәһәрне конкурсның зона этабында тәкъдим итәчәкләр. Дөрес җаваплар өчен шоколад һәм бүләкләр тапшырыла торган дәресләр. Шундыйларның берсе Әлмәтнең менеджер мәктәбендә үтте. Анда әти-әниләр дә катнашты. Бирдә юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү буенча традицион бәйге узды. Сегодня я участвовала в мероприятии в школе по дорожному движению. Бүген мин мәктәптә юл хәрәкәтенә багышланган чарада катнаштым. Миңа бик ошады. Бик кызыклы конкурслар булды, безгә бүләк тә бирделәр. И светоотражающийся брелок.
Әминә менеджер мәктәбенең 4нче сыйныфында укый. Әти-әнисе белән бергә ул юл хәрәкәте кагыйдәләре конкурсларында катнашты. Алар гаилә елы кыссаларында оештырылды. Мондый усул белән әти-әниләрне 23 февраль һәм 8 март белән кутладылар. Мы заняли первое место. Были очень интересные вопросы. Без беренче урынны алдык. Бик кызыклы сораулар һәм конкурслар булды. Барысына да сәламәтлек һәм юлларда уңышлар телим. Гаиләләр командаларга бүленде. Һәрберсе исем, эмблема һәм девиз тәкъдим итте. Барлыгы 4 җыелма команда катнашты. Команда номер 2. Наше название в группе «Безопасность на дороге» девиз «Правила дорожные, они совсем не сложные, только все должны их знать, никогда не нарушать». Конкурслар тәмамлангач, жюри балларны санап, призлы урыннарны билгеләде. Җиңүчеләргә бүләкләр һәм дипломнар тапшырылды. Викториналарда залдагы тамашачылар да катнаша алды. Балаларның чыгышы җырлар, биюләр, шигырьләр белән үрелеп барды. Мондый бәйрәмнәр даими үткәрелә. Конкурсны оештыручылар булып Дәүләт автоинспекциясе белән берлектә юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе һәм шулай ук мәктәп җитәкчелеге тора. Әлмәтнең Тельман урамындагы 9 катлы йортта яшәүчеләр күселәрдән зарлана. Алар ишек алдында үрчегәннәр. Ә хәзер йорт хуҗалары кимерүчеләр фатирга керер дип куркалар. Кайберләре күршеләрен күселәрне ашатуда гаепли. Йорт ишек алдында контейнерлар урнаштырылган, әмма бирдә яшәүчеләр подъезд янында чүп-чар калдыруны дәвам итәләр. Калдыкларны чүп савытына илтеп җиткермәүчеләрдән тыш кошларны һәм башка хайваннарны махсус ашатучылар да бар. Барысы да ялган, бәлки 1-2 бардыр. Кайда күселәр юксын хәзер? Мин 30 елдан артык биредә яшим, бер кайчанда күргәнем юк. Мин монда песиләрне ашатам. Мине ничек кенә орышмыйлар монда? Алар бит Аллаһы Тәгалә тарафыннан яратылган, аларны ничек ашатмыйсың инде? Идарәче компаниядә проблема барлыгын расладылар һәм аны хәл итәләр. Хезмәт күрсәтү оешмасы хәбәр иткәнчә, профилактика өчен өстәмә эшкәртү үткәреләчәк. Кимерүчеләр 2 атна эчендә юкка чыгарга тиеш, ләкин халык аларны ашатудан туктасалар гына. Үтә алмаслык кар көртләрен кеше буеннан югарырак булган кар таулары алыштырды. Аларның күбесе Әлмәт ишек алларында үскән. Зур өемнәр әлегә эреми, ләкин җылытып җибәрсә, урамнарны су басып китәсен көттә тор. Бу атнада кар эри башлады, чөнки хәзер һава температурасы климат нормасыннан югарырак, әмма инде 8 мартка салкынайтачак. Бу турыда белгечләр сөйли, ә язның нинди булуын әлегә фаразлау авыр. Так или иначе, сейчас происходит испарение. Ничек кенә булмасын, хәзер кар катламы парга әйләнә. Әгәр 23-ләре яз башланса һәм яңгырлар яуса, су басу ихтималы бар. Ләкин яз башка булырга да мөмкин, ул озакка сузыла ала. Но весна может быть и другой, она может быть и поздней, и затяжной. Метеоролог шулай ук бу кыш эчендә нормадан 200%-ка артык кар яуганы турында хәбәр итте. Әлмәт йөзмәсен өчен Тимур Нугуманов шәһәрнең җаваплы хезмәтләренә язгы су басуга әзер турырга кушты. Махсус операция зонасында булган зәй хәрбиләре ялга кайталар һәм бу аларны көтүчеләр өчен бик шатлыклы вакыйга. Һәрберсе якын кешесен түземсезлек белән көтә. Аларның очрашу мизгелләре дулкынлану һәм горурлык хисе уята. Күбесе кайтулары турында гаиләләренә алдан хәбәр итмиләр. Бу зәй гаиләсенең көндәлек иртәсе гадәттәгечә башланды. Мәктәпкә, эшкә, күлияткә җыенудан. Ләкин ишеккә шалтырату барлык планнарны да үзгәртте. Чөнки махсус хәрби операция зонасыннан гаилә башлыгы кайтты. Өйдә хәрбине инде озак айлар буе хатыны, 2 кызы һәм улы көтә. Көтелмәгән бәхеттән берсе дә күз яшен тыя алмады. Его отец встретил в Бегишево, привез домой. Они все заходят, племянница моя снимает, мы в шоке, все дома, дети дома, все к нему на шею. Я не могу даже в себя прийти, у меня был шок. Я очень рад, что я живой, пришел домой, меня тут ждут, любят. Вот.
Тепла очень много. Не хватает сильно тепла, любви не хватает там. Йортның барлык диварлары да гаилә башлыгының фотосурәтләре белән бизәлгән. Киямыч кушаматлы хәрби махсус операция зонасына контракт буенча китә. Бу шулай ук туганнары өчен көтелмәгән хәбәр була. Киямыч беренче тапкыр ялда, әмма традиция турында белә. Зәйдә хәрбиләр волонтерлар янына килеп, тыл өчен рәхмәт әйтәләр һәм торт белән сыйлыйлар. Маск-Сети волонтерлары традиция буенча һәр кунакка медаль тапшыралар. Победа будет за нами. Спасибо. Әлмәттә кар машиналарында кросс буенча Россия Кубогы ярышлары үтте. Илнең төрле төбәкләреннән 40 иң көчле узышчы үзләренең осталыгы һәм кыюлыгы белән таң калдырды. Спортчылар арасында төрле ярышларда җиңүчеләр һәм призерлар бар. Иң яшенә 11 яшь. Барлыгы 5 старт узды. Аларда категорияларга бүленгән катнашучылар көч сынаштылар. Әлмәттә ярышлар ел сайын инде 20 ел дәвамында үткәрелә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.